1000 билет бастырып, оларны тараттык. Хәзер кулыбызда юк. Мухтажларга, гарибларга, аннан соң җитәкчеләребезгә дә иншалла Владыка Феофан Ицхак Горелгиде көтелә. Теләгән кеше кайдан аласың билетны? Менә ул бетте, мине хәзер тора. Аларны тараттык, мухтасибларыбыз аша, имамнарыбызга бирдек. Имам кемгә бирәбез, аны тикшерә алмыйбыз. Төп массаны Мухтажлар, гариблар, төрле мухтаҗ кешеләр катнашырга тиеш, аларсыз булмый. төп массаны алар тәшкил итәчәкме, әллә инде гадәти казаннармы? Төрлечә бу безне берләштерә торган чара. Монда төрле кешеләр булырга тиеш. Монда мухтаҗлар да бар, мухтаҗ булмаучылар да бар, бөтенсе бар, хәзрәтләр дә, җырчылар да, бөтенсе монда килергә тиеш. Яши керә алмаса без 1000 ланчбокс әзерләдек. Керә алмаган кешегә ланчбокс бирәбез. Я дини тәгълимат буенча ничек аңлатырга теге тәкъдиреңә шулай язган, бу юлы сабыр ит тә икенче юлы килерсең дип. 30дан артык мәчетләребездә көндә ифтар бар диерлек. Көндә ифтар бар. Мәгълүм булганча, ифтар 500-гә, если 100 кешегә әзерләнгән булса, 200 кеше сыя алмый. Кому не досталось по тем или иным причинам, не достались билеты, не обижаются, потому что мы сделали все, что возможно, и можем принять лишь только 10 тысяч человек, то есть не более. Поэтому сейчас мы тоже часто слышим, приходят в духовное управление, просят билеты, мы говорим, к сожалению, они уже были розданы. То есть мы же не можем забрать у одного человека и передать другому, поэтому это все, мне кажется, люди должны отнестись к этому с пониманием. Түрәләргә менә урын әзерләүне дини тәгълимат буенча ничек аңларганы менә монда бүленәчәкме? VIP өстәл булачакмы? Шундый ук ризык, алар да безнең кебек, безнең белән бергә утырдылар, безнең белән бергә ашадылар. Шундый ук ризык. Ифтар это не мероприятие, скажем, для элиты только или только для определенной касты людей. То есть это мероприятие, которое объединяет нас, опять же показывает, что мы все равны перед Господом и отличаемся лишь по своей богобоязненности.